Гомумән инде менә иң борчый торган мәсьәлә сорау ул инде менә безнең яшьләребезне, безнең менә мөселман яшьләрен, татар яшьләрен шулай ук менә шул юлда инде алып барырга менә шул бердәмлек оештыру менә бергә төрле чаралар ясап, без менә шул оештыру юлында гел барырга инде. Яшьләребез, күп яшьләребез белми үзен кая итәргә, нишләргә, менә кая үзен теге применять итәргә, кая үзен реализовать итәргә, менә шунарга күрә инде. Рәхмәт әйтәм, һәм дә иншалла шулай булсын, күбрәк булсын, һәм төрле чаралар, и спорт буенча да, интеллектуальный да, төрле булса иде, иншалла, яхшы булыр иде. Мөселман милләтенә, мөселман өммәтенә бердәм булырга инде, чөнки бөтен кеше аны ролен аңламый. Минем теге өем, мин үземдә утырам, теге минем там проблемалар үзем чишәм, и шунда менә шуны гына алар чишеп утыралар, үзләренең генә проблемалар. Ә менә бергә җәмәгатьчелек, менә җәмәгатьчелеккә булышырга, берәмәт булып яшәргә, менә без бит бердәм генә эшли алабыз. Менә шул үзләрен генә карыйлар, гаиләләрен, и все, менә шул гына. Миңа калса, менә шул әһәмият бирергә, ниндидер менә гаиләдән тыш мәсьәләләргә дә. Актуальная проблема среди мусульман то, что сначала лично для меня это кажется, что вот национальность, они кто-то по национальности другой, у них другие характеры, другие это надо подобрать что-то такое, чтобы и дружно было, и без ссор. Вот когда мы сегодня участвовали, были ссоры. Актуальная проблема то, что нужно что-то подобрать для всех наций, чтобы все было одинаково. Dini оқу мадрасаны бітіралар яш кешеләр. Аларга, как говорится, дальше уже, алар белмим, как не то что перспектива, вот кеше укып бетерә, гыйлемнәрне ала, гыйлемне, и кая барырга, как, то есть имамга, то есть имамга барыр иде бу, яшар инде, как говорится, гаилә корырга кирәк. Гаилә корса, ул инде ие булырга тиеш. То есть айлыгы да вот, то есть мировой, как деньги, зарплаты, как говорится, все равно. То 10-15 мең инде түлиләр, Аллаһка шөкер, как ул аз хәзерге безнең вакытта. Не, главный вопрос задам. Как он будет действовать или до сих пор действует, чтобы для поднятия уровня мусульман, там, чтобы все приняли ислам? Потому что вот для меня мечети, вот, как говорится, да, Татарстан на татарском, но сейчас больше, ислам, как говорится, принимается, русский там, которые татарский более-менее понимают. Я хочу, чтобы большинство мечетей по-русски, например, Джумада, по-русски вагас сделали, потому что я хочу ему такой вопрос задать, почему они так делают? Вот это самый главный вопрос. Чтобы или на русском, или на татарском, чтобы было понятно. И потом коротко и ясно было, потому что слишком долго это. Это вопрос, постараюсь задать.